Тапшырының алдағы кытлау сәламен укып, Иске Кулатка районы Карамалы авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Хуббиев Расим Камил улын экраннар алдына чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән улы Рамис, килене Әлфия, оныклары Алина, Амина, кудагысы Наҗия һәм Шамил, кызы Зөлфия, кияве Илдар, оныклары Юлия һәм Илхам котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әткәйгә 65 яшь тула. Әйе, бу безнең яшәешебездәге иң олы вакыйга, иң тантаналы бәйрәм. Әниебез белән алар бүтән булган мөмкинлекләре, булмышларын биреп, мәхәббәтле гомер кичереп, безне кадерләп үстереп, һәр кемгә ихлас мөгамәләле, кешелеклелек сыйфатларын тәрбияләп, укытып, лаеклы һөнәрле итеп, безне олы тормыш юлына чыгардылар. Безнең чиксез бәхетле булуыбыз аларның олы шатлыгы. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әниебез белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Син безнең өчен олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәвелгебез. Йоракларда сездән яшәгәнгә аеруча сине сагынабыз. Шатланышып туган ягыбызга мөмкинлекләр чыккан саен кайтабыз. Чөнки туган өебездә безне акыл, тәҗрибә, тулы ягымлы карашлы әткәй каршылый. Кадерле әтиебез, барыбызның да олы таянычы булган хөрмәтлебез. Олы юбилеең мөбарәк булсын. Гомер эчендә күпме изгелекләр эшләдең. Һәрбер эшләгән изгелегең, төрле киңәшләрең, кирәк чакта ярдәм кулы сузуың, шатлык борчуларыбызны бүлешүең, яхшылыгың үзеңә мәртәбә булып кайтсын. Гаиләбез сиңа бик рәхмәтле. Син безнең күңел җылыбыз, шәфкатьлебез, игелеклебез. Исәнлек, саулык, озын гомер, җан тынычлыгы телибез сиңа. Оек акыл белән картаеп, бала оныклар рәхәтен күреп, картлык бәхетен насыйп итсен Ходай. Һаман да шулай көләч йөзле, шат күңелле, олы йөрәкле булып кал. Батур балачагыбыз, хәзерге гөрләп барган тормышыбыз өчен сиңа мең рәхмәт. Син безнең горурлыгыбыз, терәгебез. Ярый әлдә син бар әти әле. Булганың өчен рәхмәт. Безне саклап, аклап торган кулларың өчен рәхмәт. Котлы булсын әти туган көнең, гөл чәчәктә үтсен һәр көнең, кырышныкы булсын тазалыгың, кояшныкы булсын гомерең. Ак чәчләрең әти, ак күңелеңнең изге нуры булып балкысын. Туар таңнар бәхет теләп атсын, гомер юлың гел-гел имин булсын. Изге киңәшләрең ярдәменә рәхмәт әйтеп сине котлыйбыз. Хәсрәт күрми, борчылулар белми, яшә әле дип сиңа изге теләк юллыйбыз. Хөрмәтле Расим Камилович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Бала оныкларыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Тормыш uşağın, әтим саклыйсың көндә. Учларыңа безне салып, җылыттың салкын төнедә. Әтиеме бәгъреме кулларыңны, сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер, ак бәхетләр, сиңа һаман теләрбез. Әтиеме бәгъреме кулларыңны, сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер, ак бәхетләр, сиңа һаман теләрбез. Кулларыңнан белеп булса тормышның күп серләрен, шул куллар сөйеп үстергән мәхәббәт җимешләрен. Әтиеме бәгъреме кулларыңны, сыйпап назлап үбәбез. Озын гомер, ак бәхетләр, сиңа һаман теләрбез.
kullarını Sıybap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina haman dilərimiz Ətiyeme bəğrime kullarını Sıybap nazla bu bebiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina haman dilərimiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina haman dilərimiz Uzun ömür ak bəxtlər Sina haman